Selam dostlar. Edegіз qorabız bugün benim ежедневник разворот. Да eskine еще. Ой, oynamıyor. Manda benim разворот дорамы. Мен всего лишь 7 дарам қарадым. Filmi, kinolar, вот олар көбірек. Kitaplar, telekler benim. Bu saban. Benim разворот. Шундай календарь мен язам. Я шулай ошибик. Мында мен яздым, ничәдә мин тордым, ничәдә йокладым, ничә минут йөрдем. И минем хәл нинди булды бүгенгә. Мында мин төштә скребу зубами, и мында мин шундай трекер ясадым, что эчәргә кирәк, тәрәзәне ачарга и релакс чертынларга. Уштамы белмим. Мында нинди ризык мен ашадым, иртәнге аш, төшке аш, кичке аш и тотламак. Тотлалык. Перекус. Бу ничек мин бәдрәфкә йөрдем. Бу атнага. То есть, бу расписание минем укул буенча. Бу төрле уйлар атнадан нинди булды. Бу минем туган көн турында мин яздым. Тоже разворот атнага. Минимализм. Кем булырга? Разворот шундый, кем булырга? Монда төрле сораулар. Вот мин аларны язып бетермәдем. Менә шундый прям нежный разворот. Миңа бик ошый. Хотя мин монда язмадым бер нәрсәдә. Но миңа бик ошый. Тоже атнага разворот. Бу минем трекер, нәрсә миңа эшләргә кирәк. Уку турында нәрсә эшләргә, вот әс нәрсә эшләдем. Тагын атнага и Пасха турында. Шундый бик кызык разворот. Икенче ай черемшә. Монда бер нәрсә язмадым, потому что ВКонтакте мин һәр көн пост яздым, шунда яздым бөтен үземнең мысли, әйберләр, бик матур шундый разворот. Бу минем уйлар. Пишен айы. Монда уже күбрәк яздым, потому что монда пост язмадым. Шундый тоже минималистичный. Минем ялгышлар, ошибки турында яздым и фавориты айга. Салатлар, мороженое, шаурма, кофе. И бу ай урак. Тоже шундый татарча орнамент. Сез монда күрәсез. Монда календарь. Миңа ошый календарь у менә булай бара, горизонтально. Вот. Безнең фотосессия то беренче булды, то потом 5-нче, то 8-нче тагын. И монда мин ясадым колесо жизни, тормыш тәгәрмәче. Нәрсә минем храмает, бу сәламәтлекне күтәрергә кирәк. Вот шулай. И тагын разворотлар була. Рәхмәт сезгә караган өчен. Сезне булда Алина Саф.